күрсәттерәм. Ана. Шундай матур. Тәртипле хатынга охшаган. Балташ дусларымнан дигән. Ала биргән булса, менә машинама куермын. Ирак юлларга барганда, шунда башымны куеп, сезне искә төшереп, Балташ концертында биргәннәр дип йоклап барырмын әле менә. Рәхмәт дисәм. Менә Фәнзил. Бысы менә шундый кружкалар. Балташ дусларыңнан дигән. Монда Балташның районына кергәндәге күрегез әле сез. Бу дигән сезнең гербыгыз монда. Монда безнең төркем. Монда клуб Балташ дусларыңнан дигән. Бөтенебезгә дә инде Фәния апа. О, рәхмәт сезгә. Ой, рәхмәт сезгә. Монда әле Җәлилгә, Диязга, Гүзәлгә. Әйе. Илшатка бирдеме, юкмы? Зинһар Илшатка бирә күрегез. Сүзе күп булыр. Башка. Ярый, Гөлфәния апа, конечно. Мәле Фәнзил. Дуслар, мен былайрак дип әйтәсе килә, Гөлфәния апа. Килегез әле. Инде хәзер ничә еллар буена минем һәрбер районда үземнең бер мафиям бар. Бу теге канат сынганда канатландырып җибәрә торган кешеләр, минем иҗат белән, минем тормыш белән кызыксына торган кешеләр, мин поддерживать итеп тора торган кешеләр. Менә Балташта андый кешеләр бар, Зөһрә апа. Залда утыра бүген һәм Гөлфәния апа, булар инде ничәнче еллар буена хәзер безне туганнары кебек каршы алып, өстәлләр корып, сез күрсәгез анда күпме тәмле әйберләр пешереп килделәр безгә. Тагын килегез балалар дип безне озатып калучылар, һәрдаим минем хәлләрне белеп торучылар. Менә безне зурлаганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә кәймеңе белән үзегезгә кайтарсын, Гөлфәния апа. Менә шундый зур йөрәгегез сезнең. Әгәр дә дөнья йөзендә сезнең кебек ачык күңелле, ихлас, чынлап та чиста кешеләр күбрәк булса, без бөтенләй бүтән дәрәҗәдә яшәгән булыр идек. Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Кара Фирдүс. Кружка нәрсәгенә юганда яратабыз диләр. Бу бүген Балташ әле беренче генә көн, әле тагын 3 көн булабыз, прикинь. Ана нишли халык, кара. Әгәр дә мин шулай дигәчтен сез дәррәү кул чапмаган булсагыз, бетте баш иде бит. Күземне дә ачырмый иде бит. Миңа болай гына чапмыйлар бит. Бик зур рәхмәт инде сезгә, ямыгыз. Чынлап. Рәхмәт, бик приятно. Сергей Викторович. Нәрсә? Я не хочу эту дурацкую петь. Что-нибудь легкое. Давай легкое, вон там, всех легче, а там дурацких шпала там. Менә хәзер подожди. Кемнәрдер әйтәләр бу җырны башкорт халык җыры диләр. Бер көнне прямо вич талашып беттеләр, малай телевизордан карап утырам.